Forumga men volontyor буларак килдем. Чөнки бу проектка үз өлешемне кертәсем килә. Мин Болгар туган телдә беренче тапкыр. Монда бик күңелле, яңа дусларны табып була. Бу җәйне продуктив үткәргә теләсәгез, Болгар туган тел форумына килегез. Әйдаваннарга зур уңышлар телисе килә. Балаларга исән имин ял итсеннәр, укырга көч җыйсыннар, сәламәтлекләрен ныгытсыннар иде. Әлбәттә, туган телебезне хөрмәт итәргә, яратырга өйрәнсеннәр, тарихыбызны, мәдәниятебезне белсеннәр иде.